станция площадь Тукай. Выйдя на этой станции, вы попадаете на пешеходную улицу Baum. Tokay Meydanı stansiyası. Bu stansiyeden siz Keyevliler yeri duran Baum kuramına çığa alasınız. Tokay Square Station. Exit here for the Bauman Street pedestrian zone. Осторожно! Кеше куян куа диеп мин дә куа башладым. Акча эзләп банкларның бустагасын таптадым. Кәгазь җыеп бурычка дип акча җыя башладым. Кредит алгач кесә калын эшемне дә ташладым. Эх, кредит ипотека гомер буе түләргә. Әҗәтле кеше үлмиде кая безгә үләргә. Яша дустым озак яша бу әҗәтле дөньяда. Бишне ун итеп түләгән иң кызыклы заманда. Эх, кредит ипотека гомер буе түләргә. Әҗәтле кеше үлмиде кая безгә үләргә. Яша дустым озак яша бу әҗәтле дөньяда. Бишне ун итеп түләгән иң кызыклы заманда.